Сәлам программы Тура эфирда уйдышын ортамында давам ете. 6 яшьлек Ислам Зайнетдинов турникта тартылып, әйләнү буенча Рәсәй, бәлки дөнья рекордын куерга дәгъва итә. Мека районы батыры 1 сәгать 27 минут дәвамында 320 тапкыр турникта әйләнә. Яшь спортчы безнең студиядә кунакта Ислам Хәйрләртә. Сәлам. Хәлдәр ничек? Алхамдулилlah. Молодец. Һәм исламдың атаһында сәламләйбез. Көрәш буенча дөнья чемпионы Айгиз Зайнетдинов. Айгиз хәерләртә. Хәерләр, ассаламу алейкум. Без дә ихласның күрүгезгә шатбыз. Әйткәндәй, Рахмат. бүген менә исламның туган көне икән, ислам һине котлайбыз. Һиңа 7 яшь тулды, шулай бит? Айы. Һин әле 6 яшьлек сагында, димәк, рекорд куярга ниятләгәнең. Нисегәрәк әзерләндең менә шул рекордка? Мин изде көттем анда. Көттем сездән да. Потом килдегез, а потом начал сәргә. Ага. Авыр булдымы? Айын кайтып. Ныгы авыр булдымы? Менә күнекмәләрдә, тренировкаларда нисә тапкыр эшләй торгайның? Это 100. 100 тапкыр. Монда 320 тапкыр ул бер гасында эшләп караганың юк инде битендә шуны. Нимәләр турында уйланың менә шу подъем переворот эшләгән вакытта? Мен думаю, получаться будет. Күп мәшләргә уйлагайның. 500. 500 эшләргә максат куйгайның. Мазол только ауырттырды. Мазолың авырттырды. Малайның кулдары мазол әле сак юнәлеп бетеп бара шулай бит. Айгиз һиләгез әле менә сынапта үзегез һезнең исем фамилиягызды яхшы беләбез. Көрәш буенча дөнья чемпионы булдык узган елда әйткәндәй. Хәзер һез улыгыздан шулай ук чемпион ярга алган. Тик милли көрәш түгел, турникта подъем переворот буенча күтәреп әйләнү буенча нисегәрәк нимә өчен тап ошо юлганы алып килдегез? Алла бирһә иншалла, без 3 яшьтән улым менән тренировканы башлагайнык. Менә 6 яшькә хәтлем шундый результатка ирештек. Әле безнең бөтә алда, Алла бирһә. Минең улым тырыша, ул сила волеһы көчле. Иртән торып турникка эленә йокыһына торгаста. Әле бөтә алда, әле 4 балам. Һәр берсе белән дә рекорд куясак бу иншалла. Ага. Һин 4 бала арасыннан иң көчле ислам һиндер мөгаен. Ага. Иң алыһы. Иң олыһы, иң көчлеһе. Онучур. Ага. Исламдың көн тәртибе, көн режимы нисегәрәк корылган? Нисә тора, көннә нисә тапкыр шөгыльләнә һәм менә әле без карай әйткән урамда шөгыльләнә, был спортзалда түгел, шулай бит? Урамда шөгыльләнә, безнең спортзалга инергә ярамай. Без бәләкәйдән тышта инде менә алхамдулилlah спорт площадка төзеп куйдым. Бөтә баласагалар бездә. Һез монда хәтта шулай ук безнең телецентрга ла күршегездә малай эртеп килгән. Димәк, менә әле шу балаларны күршеләр дә инеп шөгыльләнә шикелле. Уларга һәр берсенә ишек ачык, мин бөтәһен дә индерәмен, заниматься итһендер. Ислам көннә нисә тапкыр шөгыльләнәһең? Нисә сәгать? Нисә минут? 2 минут. 2 сәгать. 2 сәгать. Ага. Уйнарга вакыт каламы һуң? 1 минут кала. 1 минут уйнарга вакыт кала. Һинән мөгаен урамдагы малайлар куркалар әле көчлеһеңме? Һугышканыгыз бармы? Әйе. Малайдар уга шулайрак була инде ул. Әгестеге якындарыгыз башка балалар нисегәрәк карайдыр исламдың менә шөгыльленә, теге турник менән кызыксынуына? Исламда күреп көп балалар ынтыла, Аллага шөкер. Әле миңа килгән балалар көп нәмә белмәйләр ине. Менә иптәшләрен, дусларын сакыра бит инде. Бергәләп эшләп көп нәмәгә өйрәтте инде ислам. Аларга зур үрнәк. Менә экранда күрәбез, әйткәндәй, тап ошо вакытта видеосъемка бара бит инде. Һез аны Россиянең Гиннестар рекордлар китабына әле ебәргән. Һез ошо видеоларны Ибәрдек, Аллага шөкер. 1 сәгать 27 минут эсендә 320 тапкыр әйләнгәнең. Ислам менә нимәләр турында уйланың менә ошо әйләнгән вакытта? Хәлем бетте, төшәем, уйнарга вакыт итте, ашарга вакыт итте дип уйланыңмы әллә нимә турында уйланың? Ой, айы. Уйнарга уйларыңмы? Или күп итеп эшләргә? Күп итеп Рекорд куярга димәк максатым булды һинең. А потом эшләм дә, потом друглармен пикникка барам. Пикникка бардыңмы? Алар һине көтеп алдымы?
Наша атай әсә йөрәге бар хыдлагандыр мөгаен. Айгыз сөйләгез әле. Сәгать ярым һинең балаң турникта үрелеп торган әле шулай. Мен турник эргәһендә торганда, ислам күтәрелгәндә, мен үзем күтәрелгәндә кеүек идем. Иптәшем улай йөрүне, булай йөрүне, аның теге йөрәге түзмәне микән, тирләп тордык инде. Нык кыен булды. Анан алда да нык көн переживать итеп йоклый алманык. Аллага шөкер, эшләнек. Күрһәттек өдебезне. Афарин. Әйткәндә һин атаң ул дөнья чемпионы көрәш буенча. Һин аны 6 тапкырга үтеп киткәнең. Атаң шулай ук подиум перебарт күп эшләй, әмма һин монда 6 тапкырга үткәнең. Шулай бит? Атаң үпкәләмәнеме? Ул нимә әйтте? Лайтты, молодец менә. Молодец сине. Афарин. Шулай хөрмәтле достар. Хәзер әйдәгез әле без тура эфирдә миңа осталык дәресе күрәтәбез. Ислам миңа подиум перебарт эшләргә өйрәтәһеңме? Атай менә. Атаң менән бергәме? Улай әйдәгез әле бөтә алган игътибар безнең майдансыкка, әйдәгез без студиябызга үтәбез. Һәм Ислам безгә подиум переворот эшләргә осталык дәресе күрәтә. Монда мин көн һайын шөгыльләнәм, шуңа турнигым минең ушында әдер тора һәр вакыт. Якабыр Ислам. Әйдә Ислам, йөз менән карал тегендә хәзер тор. Иң тәдә әйдә Исламның кулын күрәтә, масулларын күрәтә, масулларыңды. Менә операторда карагыз әле. Сәгать ярым буена бала эшләгән иде. 320 тапкыр подиум переворот, һәм кулларның мазуллары әле сак менә бетә башлаган. Оша уртка мазулман булһа әле эшләргәдер. Шулай дип бетә аның игътибар. Сәлам программаны тура эфирдә Ислам Зәйнетдинов. Әйдә. Бисмилlah. Смерть матер. Бербиште. Афарин, Исламда тора леди. Шан, ароманыңмы? Рахат булдымы? Кулдарың әле ныга уртамы? Ой, Алла, була. Сак кына. Ул теге рекордка барган вакытта канагандыр мөгаен беде. Безнең эшләп төшергә 500 мәртәбә дип ул бер адна уйлагайны, ошо мазыл аркасында Тим авырта хәзер. канап сыктыла. И аннан соң результатка бар ите алманык. Әлхәмдүлилләх 320 эшләп төште. 320 тапкыр. 1 сәгать 27 минут. Бұл сынапта бұл Рәсейдә һин үзең дөньялага спортчылар күзәтеп барамы? Безнең Рәсейдә дөньяла мондай әле һөҗүмтә булган юк бит. Һөҗүмтә юк, Аллага шөкер, менә без беренче результат күрәтәбез һөҗүмтәне. Әгәр дә Ислам рекордсмен булһаң, дөньяның рекордсмены булһаң, кыланасакмы, кыскырасакмы, шатланасакмы? Афарин. Әйткәндә Исламның бүген туган көне, ага 7 яшь. Ислам, һине ихласына котлайбыз. Әйдә менә камерага карала, үзең достарыңа бер яраткан кызың бармы охшаган? Малайларга, достарга сәлам иткер, давай. Кемгә сәлам иткерең? Әсәйләреңә, әнкәй, достарыңа. Дусларымда. Әле монда һиңә студияга килгән достарың исеме кем? Исмәгыйль. Ул һинең иң якын дусыңмы? Афарин, шулай ук менә әгәр дә теләктәр булһа, әгез рәхим итегез. Рәхмәт, без Мекә районына кайнар сәлам, минең достарга, абзыйларга, Башкортстанга, кемдер безне белә, бик зур күп итеп сәлам, әнкәйемдәргә, иптәшемә, без әлхәмдүлилләх шундый малай үстерәбез. Бөтәһенә сәлам, рәхмәт, бик зур. Шулай, хөрмәтле достар, безнең студиябызда кунакта көрәш буенча дөнья чемпионы Айгиз Зәйнетдинов һәм уның улы Ислам Зәйнетдинов. Уга бүген менә 7 яшь, ул 6 яшь сагында турникта күтәреп әйләнү буенча, ягъни подиум переворот буенча дөнья рекордты куярга дәгъва итә. Заявка ибәргәнегез, без көтәбез һөҗүмтәләрне һөйләштекме? Һәм рекорд куелды дигәс тә, без һине яңадан студияга чакырабыз. Һөйләштек? Бербиште. Шулай да уңышлар теләйбез яшь спортчыларга. Сәлам белән бергә булыгыз. Бездән аерылмагыз. Рәхмәт.